Сәлем, бұл эксперимент үшін мен Мегаға келдім. Мен таныш болмаған кішілерден ярдәм сұрадым. Қарайғали, bulışırlar mı екен олар меңа? Извините, девочки, по-татарски не понимаете? Понимаю. Сөйләшәсез татарша? Мен генә. Син генә. Да. Булыша алмыйсызмы? Мен әнигә видео җибәрергә кирәк икән. То, что вот мен дус кызлар белән анда туган көн үткәрәм и так далее. Ну, типа, и сказать, типа, сәлам, Минсир апай. Вот Разияның туган көнендә. Шундыйрак Говорить надо. Да, типа. Видео, да? Әйе. Я не очень хочу лицом светить. Могу голосовое записать? Ну, минимум камера и так начар работает. Ну нет. Вообще просто. Голосовое могу записать? Голосовое? Да, чисто голосовое. Айдекс. Что нужно сказать? Типа, сәлам, Минсир апай. Вот Разияның туган көнендә. Кемнән? Разиля? Разиля, иә. Минем исемем Разиля. Синеке? Гүлназ. Гүлназ. Вот Гүлназ белән утырам. Мин әнигә шулай язып җибәрәм. И это А я тебе какая-то подруга, да, буду? Минсир апай, сәлам. А на самом деле что делаешь? На самом деле, ну, мин дус кызларны көтәм, и как бы они еще соңрак киләләр. Вот, чтобы они там не переживали, думают, что я одна тут. Казан мı? Каян? Әтнедән. Это откуда? Арша белән бетерә. Ә син кая? Казаннан? Казаннан? Прикольно. Хәзер. Разиля. Разиля. Привет, Әни. Вот мен Гүлназ белән утырам монда. Мегада без хәзерге вакытта. Исәнмесез, Минсир апа. Әйе, без Разиля белән утырабыз туган көнендә. Әйе, без хәзер тагы берничә дус кызым киләчәк. И алар белән бергә еще утырачакбыз кичкә таба. Потом кайда булса, ну, аннан соң бәлки кайтырмын өйгә. Всё. Рахмат бик зур. Ага, ладно, рахмат. Извините, вы татарский не понимаете? И не разговариваете? Аңлайсыз? Сөйләшәсез татарча? Сез миңа булыша алмассыз микән минем әнигә видеосообщение җибәрергә кирәк? Ну, либо голосовое, то, что мен этот дус кызлар белән туган көндә. Вот, чтобы она ул мине үземне генә, үземне түгел икәнен аңласын өчен. Видео, видео төшерергә ризамы? Ну, камера начар, конечно. Ну, хотя бы, чтобы они были там рады. Ладно. Сәлам, Минсир апай. Вот Разияның туган көнендә. Шундыйрак сүзләр. Минсир апа. Сезнең исем ничек? Лейсән. Лейсән? Ну, вот Лейсән белән диям тогда. Привет, Әнис. Сәлам, вот Лейсән белән мин туган көндә утырабыз. Мактан әйберләр алдык. Вот. Рахмат бик зур. Пожалуйста. Хорошо. Ё, минем подружкалар килә. Вот. Ага. Рахмат бик зур. Извините, девочки, вы татарский не понимаете? Аңлайсыз? Сөйләшәсез? О, бик шәп. Извините, что отвлекаю, но минем әнигә сообщение җибәрергә кирәк, видеосообщение, то, что мин үзем генә түгел монда, кызлар белән утырам. Вот, чтобы она не думала, то, что мин үзем генә. Вот, сез можете базовые слова, там, сәлам, Минсир апай дип әйтергә на видео. Ну, если видеога булмаса да голосовое. Можете? Давайте голосовое. Голосовое? Мешаем? Ярый. Главное татарча сәлам, Минсир апай. Вот мен Разиля белән утырам. Сәлам, Әни, вот мен әле Мегада. Ой, тукта. Исемең ничек? Айгөл. Сәлам, Әни, мен хәзерге вакытта Мегада Айгөл белән утырам. Айгөл, сәлам әйт. Сәлам. Да, я. Рахмат бик зур. Шулай итеп экспериментыбыз табам. Мегада күбесенчә кешеләр дуслары белән йөриләр. Әгәр дә сез аларның берәрсенә барып ярдәм сорасагыз, алар сезне кире какмаячак.